Галимжан Гыйльманов. Албастылар. Унешенче бүрек. Борчуыннан бөтенләй котылып бетә алмаса да, Нәфисәнең күңеле бераз утырды. Җаны да җылы урынына кайтып төште. Ул булай уйлады. Әлегә Хәлим берни дә белми. Ул белгәнче Нәфисә барыбер балага узачак, һичшиксез узачак. Ә хәзер нигә кешене бәхетле мизгеленнән мәхрүм итәргә? Шулай яшәп киттеләр. Тормышлары акрынлап җайга салынды. Күңелдәге борчуларны яшәү мәшәкатьләре басты. Хәлим төзелеш бригадасына эшкә керде. Ял көннәрендә Нәфисәләр нигезе каршында торган бураны кузгата башлады. Булачак йорт өчен такталар ярып алды, рамнар, кәсәкләр юнәтте. Берничә көн Санияләр янында куңгач, Тәкыя карчык белән Нәкыя карчык ишек алды артында бикле торган иске йортка күченделәр. Бөтен кирәк-яракларны Сания үзе күтәреп кертте. Тәскирә дә иртәле-кичле яңа сауган сөттән өлеш чыгара торган булды. Бәрәңгесе, икмәк, тузы да уртак иде. Гөләш белән Бигешкә оҗмах капкасы ачылды. Аларның хәзер 4 әбиләре бар. Ләкин барыбер бәхетләре түгәрәк түгел. Гөләшнең әнкәсе, Бигешнең әткәсе юк. Ничек кенә сиздермәскә тырышсалар да, бу ятимлек барыбер бер өскә калкып чыгачак. Нәфисә моны яхшы белә. Чыгачак та Нәфисәне дә, Хәлимне дә кыен хәлгә куячак. Бу инде кешелек тарихында 1000 миллион мәртәбә кабатланып расланган хәл. Хәлимнән дә тупырдап торган бала табасы килә Нәфисәнең. Ләкин нәрсә булгандыр бу табигать уясына? Кысыр корсакта оятқы уйымый дигән сүз дөрес икән. Хәлим белән бу хакта сөйләшкәннән соң да берничә атна вакыт узды. Нәфисә һәр иртәдә борчылып уяна. Тагын сорамасмы? Хәлим сорамый. Чөнки ул бик арый. Иртәнге сәгать 4-тән 5-тән аяк өстендә, кичке 8-9-ларда гына кайтып йокла. Буш вакытларында яңа йорт мәшәкатьләре белән йөри. Марилардан яллап китерелгән Митри дәдәй аны әле тегесенә, әле монысына йөгертә. Үзе «Егер, тагын 7 көннән ызба әзер булыр» дип көлеп тора. Чынлап та, 7 көннән җинак кына бура өй әзер булды. Әмма Нәфисәнең сөенече артмады, ә борчуы артты гына. Аның кысыр тәне әллә шул борчудан, әллә үткән чирдән тәмам ябыгып кибеп калды. Күз төпләренә караңгы боҗыра кунды. Йөзенә сизелер-сизелмәс кенә җыерчыклар йөгерде. Нәфисә үз борчуын иңелек Тәскирә белән бүлеште. Ана кеше баштарак бу хәбәрне йөрәгенә әллә ни якын җибәрмәде. Нәфисә, Хәлим бала көтә, мин аңа балабыз була дип әйтергә мәҗбүр булдым дигән җиддиләнде. Ах-ух килә башлады. Кызым, шулай алдыйлармы инде ир кешене? Былай да бер-берегезгә чак-чак кына ябышып торасыз. Алдаганыңны белсә, тагын чыгып китәчәк, билләһи китәчәк. Балабыз булмас микән янкәй? Мин бит яшь хатын, таза хатын. Булыр балам, булыр. Шулай да алны-артны карап, итәкләрне җыеп йөрергә кирәк. Әйдә иртәгә үк Мәймүнә карчык янына барабыз. Китап ачтырабыз, таш чәчтерәбез, нәрсә эшләсә дә эшләсен, тик синең карын сереңне генә әйтсен. Әйтеп тә бетерделәр, эшләп тә куйдылар. Икенче көнне өйдәгеләрнең кайсы кая таралышып беткәч, Гөләш белән Бигешне Тәкыя әбиләренә кертеп куйдылар да түбән очка Мәймүнә карчыкка киттеләр. Имче карчык буларның киләсен белгән кебек сорау белән каршы алды. Бала кайгысы белән килдегезме? Ни дип җавап бирергә дә белми торган Нәфисәне Тәскирә коткарды. Әйе, Мәймүнәттәй, Нәфисәне карарга иде. Буш дисең инде алайса. Әллә бөтенләй корыганмы? Тәүбә дигән Мәймүнәттәй, нишләп кырысын ул? Яшигенә башлыйлар бит әле. Зинһар кара инде яме. Ташларыңнан сора. Ярый. Гаепләмәгез ялгыз карчыкны. Сөйләшәсе килүдән генә сөйләшәм мин. Көннәр буе сөйләшер кеше булмый кайчакта. Элек эшкертергә, имләтергә, юратырга өерләре белән чираттыралар иде. Хәзер әнә атнага бер кеше кача-пуса кирип чыкса, шуңа юанып яшим. Тамак ягы да такрайды. Элек әҗер күчтән эшләргә яши идем, хәзер кыры пенсиягә калдым. Үзе Нәфисә тоттырган төенчекне өстәл астына җыеп куйды да Тәскирәгә чыгып китәргә кушты. Берәр сәгатьтән керерсең, диде.
Мәймүнә карчыкның йөз чырайлары, күз карашлары бер дә сөенечле хәбәр әйтер кебек түгел иде. Имләгән сайын, Нәфисә тирәсендә бөтерелгән сайын, аның булай да караңгы, җыерчык баскан, сөяк белән тиредән торган йөзе тагын да караңгыланып, ямсезләнеп тартылып киткәндәй булды. Нәфисәнең уйларын сизгән кебек, Мәймүнә аңа күзләрен йомарга кушты. Бүлмә уртасына куелган бүккәндә Нәфисә туеп һәм аңлап утырды. Хәлләре мөшкел аның. Күзләре йымык булса да, ул Мәймүнә карчыктан ургылып килгән салкын дулкыннарны сизә. Әнә алар ярсып киләләр дә, Нәфисә тәнендә яшәгән җылы дулкыннарга ябырылалар. Аларны йотып, үзләре белән кире алып китәләр. Нәфисәнең тәне дә, җаны да бушап, җиңләеп кала. Ул хәлсезләнә, авырый башлый, аның ятып аунысы, идән буйлап тәгәрәп, шуышып, тырмашып йөрисе килә. Тәскирә кабат өйгә кергәч кенә Мәймүнә карчыкның теле ачылды. Бөтен сәбәп беренче балаңда. Бигештәме? Эй, Аллам! Нигә алай дисең, Мәймүнәтәй? Беренче балаңны тапканда киселгән синең аналык тамырың. Мин берни дә аңламыйм, Мәймүнә әби. Мин дә аңламыйм. Аңлатып сөйләлә, Мәймүнәтәй. Аңлатасы нитәсе юк. Сәбәбен әйттем, калганы минем эш түгел. Синең эш. Ничек синең эш түгел? Белсәң әйт, зинһар, нигә сүзгә бигешне кыстырасың? Аның ни гаебе бар? Аның гаебе юк. Әмма ул бала рәнҗеш һәм каргыш эчендә туган. Ул рәнҗешнең, ул каргышның иясе син, Нәфисә. Барыбер берни дә аңламыйм. Алайса минем сорауларга дөрес итеп җавап бир. Шунда аңларсың. Бирәм, Мәймүнә әби. Сора гына. Беренче балаңны теләп күтәрдеңме? Теләп түгел шул. Атасын яратмадым. Шуңа күрә дә читкә чыгып китте ул. Атасын яратмагач, баласын да яратмадым. Аның каравы хәзер яратам мин аны. Җитте. Мин бу хакта сорамадым. Артыгы кирәк түгел. Икенче соравым шул. Балаңны каргыш белән китердеңме? Синең каргышны ишетеп, якты дөньяга чыгарга теләмәгәнен беләсеңме? Әйе шул. Җиңел тапмадым мин аны. 3 көн буе җанымны телгәләде ул. Туарга теләмәде. Балаңны тапкач аңардан баш тарттыңмы? Баштарак күрергә теләмәгән идем. Әмма тынычлангач мин аны имезә башладым. Баш тарттыңмы дип кенә сорадым мин синнән. Әйе, андый гынахым булды. Соңгы соравым шул. Бала имезгән ана үлеменә син сәбәпчеме? Нәфисә бу юлы дәшмәде. Сыгылып төшкән гәүдәсен быргалый, бер әнкәсенә, бер Мәймүнә карчыкка карап, тиле кеше кебек тик тора бирде. Син сәбәпчеме? Бу юлы Мәймүнә карчык кычкырып, хәтта җикеренеп сорады. Нәфисә җавап кайтарганын сизми дә калды. Әйе. Ай, вай, кызым, ни сөйлисең син? Нинди бала, нинди ана, нинди үлем хакында сорый бу җен карчыгы? Әйе дип торган буласыңмы шуңа? Әнкәй, Мәймүнә әби дөрес сорый. Майыны мин үтерттем бит. Хәлимне хатынсыз, Гөләшне әнкәсез, ә үземне язмышсыз иттем. Ни сөйлисең син, кызым? Зәхмәтләп юри сөйләтәм әллә бу сихерче карчык? Яле карале миңа, тутырып кара, кызым. Күзләрең артка төшеп китмәгәнме? Әнкәй, мин тиле дә дивана да түгел. Үз акылымда мин, үз хушымда. Беләсеңме? Мин бит ул исерекләргә үтерергә кушмадым. Куркытыгыз гына дидем. Ә алар, бала. Кулъяулык кадәр күңелегезгә, йодрык кадәр йөрәгегезгә баш бирмичә. Ходай Тәгалә өлешенә тыгылып, язмышыгыз белән узышып йөрисез. Теге вакытта белеп кутыргансың икән. Кеше гомерен кыю рәхәт түгелдер шул. Бала. Бала да түгел. Бәләдер син. Нәфисә күңеленә кирип уялаган борчу Мәймүнә карчыкта булганнан соң Тәскирәгә күчте. Чынлап та, эшкерүче карчык имнәреннән соң Нәфисә тынычланып калгандай булды. Тәскирә киресенчә, кеше күңеле белән генә аңлап булмый торган галәми гамгә чумды. Бу гамның үзәгендә Сания генә белмәсә ярар иде дигән уй яши иде. Нәфисә исә үз язмышының тагын кыл өстендә торып калганлыгын аңлады. Шуңа да тынычланды ахры. Чөнки моннан да начаррак булмаячак инде. Әмма сынып, сыгылып калырга да ярамый.
Шушы шиктә тукталырга да, бераз тын алгач, бу мөшкел хәлдән чыгу юлын кайгырта башларга кирәк. Ләкин Нәфисә кайгырта алмый калды. Мәймүнә карчыктан кайтканның икенче көнендә үк аны Тәкыя карчык чакыртып алды. Мин барысын да беләм, кызым. Каян беләсең, Тәкыя би? Беләм инде. Минем үз хәбәрчеләрем бар. Үз хәбәрчеләрегез бар? Әллә ничек сөйләшәсең син, Тәкыя би? Бу хакта белмәүең хәерлерәк, бүтән сорашма. Мәймүнә карчык сиңа дөрес сораулар бирде. Син дөрес җавап кайтардың. Үз гөнаһыңны тану максатка ярты юл ул. Калган яртысы кыенрак булачак. Нишләргә соң миңа, Тәкыя би? Әйт инде тизрәк. Сиңа үлеп терелергә кирәк. Үлеп? Эй, Аллам! Әйе, балага узу өчен үләргә, аннары терелергә туры киләчәк. Ничек үләргә? Ничек терелергә? Белмим. Монысын мин әйтә алмыйм. И Ходаем, ниләр генә көтә икән мине? Нәфисә яшенә буылып, Тәкыя карчыкның күкрәгенә капланды. Тегесе бәхетсез хатынның чәчләреннән сыйпый-сыйпый, мәгънәсен үзе генә белгән сүзләр пышылдады. Дөньяның дүрт тарафында ялгызың син, бөтен галәм киңлегендә ялгызың син, авыру җаныңда ялгызың син. Нәфисәнең үз 90-90. Нигә үләргә? Үләсем килми минем, Тәкыя би. Үлмичә булмыймысың? Син бит сихерче. Әйт берәр җаен. Шул вакыт алар янына Сания килеп керде. Менә кайда икән ул? Нәфисә кызым, осталарга ашарга илтергә вакыт җитте. Бар, төйнәп барлап куйдым. Ал да йөгер. Хәзрәнкәй. Нәфисә дымлы күзләрен бармак очлары белән сыпырып алды да, буйсынулы кыяфәт белән олы йортка чыгып китте. Аның колагына Саниянең шомлы сорауы гына ишетелеп калды. Тагын нишләтмәкче буласыз ул баланы? Аскы урамга төшкәндә дә Нәфисәнең башыннан теге сәер сүз чыкмады. Үлеп терелергә кирәк, үлеп терелергә. Нәрсә әйтергә теләде соң аңа бу сихер карчыгы? Дөресрәге, сихер капчыгы. Ярарлар ни булса булыр, иң мөһиме бу карчык сүзләрендә өмет бар. Үлеп терелсәң, балага узачаксың ди бит ул. Аздан гына тора хәзер, үлеп тереләсе генә кала. Осталар авылны яңратып, өй түбәсенә калай җәяләр иде. Иң өстә, кыек очында Метри дәдәй үзе утыра. Аңа астан калай тасмалар биреп торалар. Ул аларны беркетеп, осталар теле белән әйткәндә, бикләп бара. Нәфисә тактадан тактага сикерә-сикерә булачак өйне карап әйләнеп чыкты. Ашыгып кына салынса да, йорт матур күренә. Тик тәрәзәләре генә кичерәк кебек. Чынлап та, бик-бик сәер бу тәрәзәләр. Өлгеләре дә кызык. Бер тигез 4 өлешкә бүленгәннәр. Тәрәзә башындагы сүрәтләр дә сәер. Кара-кара бу бит теге албастылар тамгасы. Каян килгән ул монда? Ничек килгән? Нәфисәне күреп калган Метри дәдәй аска төшеп тә җиткән. Менә ул кулларын алъяпкычына сөртә-сөртә килде дә, Нәфисәнең күңел шикләрен белгән кебек сөйләп китте. Тәрәзәләре кечкенә булды. Карчыклар үзләре шулай куштылар. Алар монда булдылармы ни? Булдылар. Тик алар урамнан килмәделәр. Күктән төшкән кебек появиться иттеләр дә, шулай ук вдруг юкта булдылар. Шөпшен әкият менә. Тәрәзә башындагы сүрәтне дә алар кушуы буенча эшләдегезме? Юк, анысын үзебез кистек. Нинди сүрәт соң ул? Нәрсәне белдерә, шуны беләсезме? Белмибез. Үзеннән үзе шулай килеп чыкты. Беренче мәртәбә төшерәм мин бу рәсемне. Ошый миңа. Хәзер гел шул рәсемне төшерәчәкмен. Юк, төшермә, бүтән төшермә бу сүрәтне, Метри дәдәй. Ишеттеңме? Төшермә. Ярар, бүтән төшермәм. Мин аны төшерә дә белмим әле. Бу тәрәзәләрнең башын куйгач, юри генә кисеп караган идем, барып чыкмый. Кулым тыңламый, әкәмәт хәлләр. Янган нигезләре урынына салына торган йортка төшеп менгәч, Нәфисәнең күңеле тагын урыныннан купты. Аның башында бөтенесе буталып бетте. Тәкыя карчыкның сәер сүзләре, тәрәзә башындагы сихер тамгасы, Метри дәдәйнең аптыраулы күзләре. Берничә көн шулай үз эченә бикләнеп, йокылы уяулы яшәде ул.
Аның иләс-миләс халәтен балалар да, Хәлим дә бик тиз төшенеп алды. Гөләш белән Бигеш көйсезләнеп җафалады, ә Хәлим эчеп кайта башлады. Нәфисә тормышларының рәте китеп барганын сизсә дә, берник кыла алмады. Моның өчен күңелендәге борчуларны онытырга тиеш иде ул. Ә ул аларны берничек тә оныта алмый. Ләкин Хәлимгә таба якыная ала. Әле алар арасында ара бар. Шуңа күрә Хәлим белән янәшә яшисе гомеренең соңгы мизгелләрен якты итеп, матур итеп, мәхәббәтле итеп яши ала. Нәфисә уйлап та бетерде, шул төнне үк Хәлименә искиткеч гүзәл сөю мизгелләре бүләк итте. Шул ук төнне алар йортында хәтәр янгын чыкты. 14-нче бүлек. Урманнан чыккан карчыкларны авыл сагайып каршы алды. Баштарак сер бирмичә, дәшмичәрәк торса да, бераздан исенә төшерде. Гөнаһ шомлыгына тиң гамәлләр кыла башлады. Иң элек алар хакында кеше ышанмаслык сүз таратты. Имеш дөнья бетер алдыннан кешеләр арасына җиннәр албастылар кайта. Имеш бу кара рухлар кара ырым белән сихерләп, әдәми затларны үзләре кебек җингә әверелдерәләр. Имеш, тагын әллә нәрсәләр. Ике серле карчыкның санияләрдә яши башлавын Хәлимнең югалып йөрүе, Майяның үлеме белән бәйләүчеләрдә булды. Булары хакыйкатькә якын иде. Ләкин алар да авылга сихерчеләрнең килеп урнашуын хупламады. Авыл советына җәвид итүчеләр дә табылды хәтта. Аның мәңгелек рәисе Шатан Хөлли каршылып беткән папкасын күтәреп ава төбенә килеп тә җиткән. Матур сөйләште сөйләшүен. Карчыкларның кемнәр, каян булуын, моңа кадәр кайда яшәүләрен җиндекләп сорашты, хәтта язып алды. Соңыннан, ачуланма Сания, районга хәбәр итми булмый, монда милиция кирәк дип, булмаган чокырга баса-баса чыгып китте. Бик нык кызыксынучыларны Сания, Майя яшәгән җирдән, аның кардәш түтиләре, Гөләшнең кендек әбиләре булалар, Хәлим белән Нәфисә дә аларда торган. Туганнар дисәң дә ярый, үз кешеләр, ышанычлы кешеләр, дип, хак дөресен әйтеп тынычландырмакчы була. Тегеләр ышанып, инанып чыгып китәләр дә, бераз вакыттан соң кабат элекке эзләренә кайтып, башкаларга кушылып тагын юк бар сөйли башлыйлар. Карчыклар үзләре дә кимен куймады. Авыл кешеләренә бер минутка тынычланырга да ирек бирмәделәр. Әле парлап урманга чыгып китәләр, аннан әллә нинди үләннәр, кипкән тамырлар, кыш канатлары җыеп кайталар, әле үзләре генә белгән йоланы йолалап, санияләрнең капка төпләренә, ишегалларына көл сибеп чыгалар. Шундый ук көлне тәскирәләрнең аскы урамдагы йорты каршында да тагын Мәймүнә карчыклар янында да күргәннәр. Тәскирәләр яшәгән урынга йорт сала башлагач, халык арасында имеш-мимешләр аеруча көчәеп китте. Сихерчеләр авылда яшәп калалар имеш. Аларның шаукымы белән бу җиргә бәла, афәт, кайгы киләчәк, кыямәт кубачак имеш. Кыскасы, бөтен сүз шул кыямәткә, мәхшәр ыгы-зыгысына килеп бәйләнә иде. Тәкыя-нәкыя карчыклар кыямәте ниндидер, аны беркем дә күрә алмый калды. Әмма авыл халкы кыямәтнең нәрсә икәнен үзе күрсәтеп бирде. Иң элек ул көтелмәгән кунакларга этләр өстөрде. Һәм бер көн эчендә авыл этсез калды. Ниндидер үлән карап йөргән әбиләргә ташланган этләр өере бу мәлдә кыргый урманны да сагаерга мәҗбүр иткәндер мөгаен. Әмма хуҗалары кушуы буенча гына этлеккә барган бу җан ияләре карчыкларның беренче ымы белән үк туктап калдылар. Аннары бераз ырылдашып тордылар да, бер-берсенә ташланып, үзара бугазлаша да башладылар. Карчыклар кайтыр юлга төште. Этләр үзгәлешеп калды. Кара канга баткан этләрнең соңгысы җан биргәнче авыл читендә мәхшәр дәвам итте. Этләрнең мәетләрен икенче көнне машинага тиеп алып киттеләр. Көзге яңгырлар чирәмдәге канны бер атна буе юып бетерә алмагандыр. Нәкъ шул бер атнадан соң мәхшәр тагын кабатланды. Кампәрле белән урман арасында бөтен авылны шомландырып берничә бура амбар калдыгы тора. Кешеләр бу җиргә якын килмәскә тырышалар. 30-40 еллардан ук калган дуст, агу исе,
Черек ашлык исе, күсе үләксәсе сасысы борыннарга кереп әчеттерә, җаннарга төшеп җирәндерә. Менә шул урынга ияләшкән булган карчыклар. Үзләренең дин йолаларын шул ташландык амбарларга кереп башкаралар имеш. Моны авыл кешеләре белеп алган, бердән-бер көнне теге карчыклар амбар эченә кереп киткәч, аларны сагалап торган берничә ир мыштым гына килеп тимер кыршаулы ишекләрне тыштан ябып бикләп тә куйганнар. Аннары якында гына басу сөреп йөргән Чуртан Садрыйны тракторын ие белән алып килеп, афәт шәүләсе кебек ыржаеп торган бу амбарларны җир белән тигезләргә кушканнар. Ярты литр көмешкә бәрабәренә Садрый риза булган. Иң элек Садрыйның чуртанлыгы турында әйтергә кирәктер. Моның тарихы бар. Ара-тирә күбрәк ишеп ташлап, урам буенда яисә ялан чокырда кунып калгаласа да, гомер буе тракторда эшләгән ул. Шулай бер вакыт төнге зәптә йөргәндә йоклап китә теге. Тракторы туп-туры ямчылы чокыры буенда урнашкан зиратка таба бара. Менә бер вакыт коймасын җимереп, эшкә кереп тә китә. Кайсыдыр кабер өстендә ябалдашларын җилпеп утыручы усакка барып та бәрелә. Иртә белән кара кан эчендә табып алалар Садрыйны. Бер җиридә имгәнмәгән, ә менә маңгае трактор кабинасының кайсыдыр тимеренә төртелгән. Шул урында ямсыз җөй калган. Маңгаендагы шушы җөйгә тәрене хәтерләткән әлеге дә баягы яра эзенә карап, очлайып киткән җәлпәк борынында искә алып, аны Чуртан Садрый дип йөртә башлаганнар. Шул Садрый ярты шешә көмешкәне чимереп, авыз борынын майга каткан җиңе белән сыпырып куя да, тау чаклы тракторын үкертеп килә дә башлый. Менә шунда мәзәк күрергә җыелган кешеләрне шаккатырып, шомлы да, серле дә хәлләр башлана. Чуртан Садрый тимер атын һич кенә дә амбарга туры китерә алмый. Күбрәк ишеп ташлаганмы, әллә бер сихер эшеме, килеп бәрелдем дигәндә генә трактор читкә борыла да китә. Ниһаять шактый интеккәч, Чуртан Садрый тракторы амбар бурасының бер почмагын эләктереп ала. Зур шыксыз бина шыгырдый, җирәндергеч исле тузан болыты туздырып, гөрселдәп авып та төшә. Трактор бина почмагыннан китеп өлгерә алмый кала. Амбар түбәсенең эре-эре агачлары аны күмеп тә ташлый. Тимер өеме бер-ике мәртәбә алга ыргылып куя да, шыңшып туктап кала. Шул вакыт тагын бер гаҗәеп хәл була. Агачлар астында калган трактор кабинасыннан Чулак Садрыйның ачыргаланып кычкырган тавышы ишетелә. Шул минутта ук җимерек амбар ниргәләре арасыннан ике кара мәче чыгып кача. Әлбәттә инде, җимерек амбар бурасын як-якка өеп, аның көлле күмерле нигезендә күпме генә эзләсәләр дә, карчыкларның мәетләрен таба алмыйлар. Янчелеп беткән трактор кабинасы эчендә яткан Чуртан Садрый гына шактый вакыт аңына килә алмый интегә. Аңына килгәч тә 3 көн телсез яши. Мәчеләрдән куркып калган дип тә сөйлиләр. Кара мәче күрсә тиле кебек кирип кача, бикләнеп, бер кемне дә үзенә якын җибәрми ди. Чуртан Садрый маңгаенда бу мәхшәр көненнән тагын бер истәлек калган әле. Ниндидер тимергә бәрелеп, нәкъ тәре турысында аны эчке якта калдырып бөҗра җый уелган. Гыйбрәт шунда. Бу яра җые хәзер албастыларның безгә таныш тамгасын хәтерләтеп тора ди. Халык ышанмаган. Җыелып санияләргә барганнар. Капка төбендә үрә катып торган кешеләрне күреп, өйдән Сания тәскирә чыккан, алар артыннан Хәлим белән Нәфисә күренгән. Аннары гына үз болдырларында Тәкыя карчык белән Нәкыя карчык пайда булган. Бер ни булмагандай чәй ичеп утырган вакытлары икән. Менә шундый тарих. Булай гына берни кыла алмагач, авылның имансыз кешеләре карчыклар йоклап ятканда үзләрен бәйләп ташлап, бикләп куеп, иләренә ут төрткәннәр. Бу мәхшәр төне күп кешеләрнең күңелләрен бутаган, күп язмышлар бөтенләй башка якка борып җибәргән төн булып чыкты. 15-нче бүлек. Янгын чыкканда Хәлим белән Нәфисә үз түшәкләрендә 7 кат тиргә батып сөешеп яталар иде. Алар әле генә оҗмах түрендә булып, аның иң биек үренә ирешкәннәр дә шул үрдән җай гына рәшә кебек салмак сабыр гына кире төшеп киләләр иде.
Көчле ялкын шәүләсе ишек алдына карый торган тәрәзәләренә килеп орынгач та, әллә ни исләре китмәде. Оҗмах таңында ни булмас, бәхет шулай балкып янып, гашыйкларның тәрәзәсен шакып йөридер бәлки. Чынлап та, Хәлим соңгы вакытта бәхетнең 7нче катында яши. Ул бу хакта шигырь дә язды. Аны җыр итеп көйләп йөри башлады. Янгынмы ул, төнге балкышмы ул, яшен уйный кыйбла ягында. Ажагынны ак бәхеткә диләр, мин бәхетнең өске хатында. Ике яшь йөрәкне кавыштырып, хыял йөри язмыш хатында. Хыял ак бәхетнең үзе булса, мин бәхетнең өске катында. Белгән дугаларны куша-куша, җырлар язам иркәм хакында. Шашып сөю бәхет үзе булса, мин бәхетнең өске катында. Нәфисә авырга узганнан бирле, ул әнә шулай хыялланыбрак, күккә күтәрелебрәк яши. Аларның уртак бәгырьләре балалары булачак. Бүтән өметләре, бәхетләре дә шул туачак сабый белән бәйле икәнен бик аңлый Хәлим. Соңгы вакытта тормышлары гел уңайга бара. Митридәдәй Хәлимнең сүзен тыңлап, үз тормышын, карчыгын калдырып, йорт җитештерергә килеп җитте. Хәлимнең үзен дә әйбәт җиргә төзелеш бригадасына куйдылар. Кешеләре дә әйбәт, акчасы да мулча. Авыл җирендә акча икмәк дигән сүз. Акчасы үзе күренми күренүен. Көз җиткәч шундук ашлыкка әйләнә ул. Кышкылыкта авызлары ипидән өзелмәс Аллаһы боерса. Әнә никадәр кеше хәзер бер Хәлим өстендә. Уйламас җиреңнән уйларсың тамак хакында. Әнкәсе дә тынычланды. Урманнан әбиләр ияртеп кайтканын баштарак өнәп бетермәсә дә, Сания тора бара улының ихтыярына буйсынды. Хәлим янәшәсендә 4 хатын кыз, дус ахирәтләр булып, тату гаилә булып яши, Худайга шөкер. Соңгы көннәрдә Нәфисә көйсезләнебрәк торса да, аның күз карашларына бераз моңсулык ягылса да, Хәлим әллә ни борчылмады. Балага узган хатын-кыз башында төрле уй буладыр ул. Моңланып, сагышланып та ала ул, яшь тә сыгып куя, көлеп тә җибәрә, күңелен яшереп йөри, я исертерлек, аңны югалтырлык итеп сөю назы бүләк итә. Менә бүгенге кебек. Бүгенге сөю түшәгендә Хәлим элеккеге майысын, юк, Нәфисәсен күрде. Бер-берсенә мәңгелеккә береккән кебек берегеп яткан ике тән, ике җан бер булып сулый, бер булып уйлый иде бу минутта. Тәрәзәгә капланган ялкын шәүләсендә алар иң элек сөешү галәмәте дип уйладылар. Ерактан, бик ерактан тонык кына ишетелә башлаган чаң тавышы да аларга баштарак шул сихри мәхәббәт чаңы булып тоелды. Гел шулай була бит. Исерткеч сөю мизгелләре узгач, колак төбендә ниндидер таныш түгел көй яңгырап тора башлый. Бу көй, бу чаң таныш булмаса да, күңелгә шул кадәр мөһим, якын, кадерле булып тоела. Ул туктаса, аның белән бергә җан да очып чыгып китәр кебек. Урамда кемдер чиләк төбе кагарга тотынгач, халык кычкырыша башлагач, бер юлы сикереп тордылар. Аннан-моннан гына киенеп йөгереп чыктылар. Ләкин чыгып җитә алмадылар, бәрелә сугыла кире керделәр. Йөзләренә килеп бәрелгән ялкын пәрдәсеннән Хәлимнең чәчләре, кашлары көеп өлгергән иде инде. «Янабыз», дип үз алдына әйтеп куйды ул. Шунда Нәфисә дә уянып, аңышып җитте бугай. «Балалар бит анда», дип кычкырып, Хәлимне өтә-төртә тышка чыгарга омтыла башлады. Алар әнкәйләр белән түгелмени? Юк, Тәкыя әбиләре янына керткән идем шул. Хәлим, берәр нәрсә эшлик инде, Хәлим. Ишек төбендә шәбәләнгән Нәфисәне ничек кенә тынычландырырга тырышса да булдыра алмады Хәлим. Үзе дә яшәү белән үлем арасында калган иде. Гөләш белән бер хәл булса, ул үзен кичермәячәк, үзе дә яшәмәячәк. Нәфисә, син шушында гына тор. Мин бакча артындагы тәрәзә аша эчкә керергә тырышып карыйм. Бар әнкәйләрне алып чык. Алар белән бергә өй стеналарына су сибеп тор. Я сөйклем, мин киттем. Акыллы бул, яме? Хәлим ишек алдына йөгереп чыкканда, янгын тагын да көчәйгән иде. Ишектән керү мөмкин түгел. Арткы якка чыгып карарга кирәк. Ул бакча кыймасының ике тактасын тибеп очырды да эчкә кирип китте. Янгын кызуыннан көя башлаган алмагач ботакларын аралап бара торгач, өйнең аргы пычмагына төртелде. Ут монда кадәр килеп җитмәгән әле. Пычмак янәшәсендә үк торган тәрәзәдә дә утмазар күренми, тик нигәдер кайырып ачып куелган ул. Әллә коткарганнармы инде? Шулайдыр. Әнә бит тәрәзә тупсасына бакча балчыгы эләгеп калган, җирдә дә ирләр итегезе.
Хәлим тәрәзәдән ургылып чыккан төтөнгә тагын бер мәл карап торды да, койма башыннан гына урам якка сикереп чыкты. Анда менә кайда ул мәхшәрнең дә мәхшәре. Кемдер чиләкләрен дыңгырдата суга йөгерә, кемдер алып килгән суын ут ялмап алган өй стенасына сибә. Кемдер көрәк тотып чыккан. Өй түбәсенә балчык атып булаша. Әмма араларында урман карчыклары да, гөләш белән бигешне күтәреп торган кеше дә күренми. Хәлим ары сугылды, бире сугылды, ике кешенең берсеннән сорашып чыкты. Ләкин карчыкларны да, балаларны да күрүче табылмады. Ник башта ук кермәдем икән дип, җаны үзгәләнде Хәлимнең. Ул ничек чыккан булса, шулай ук кыймага үрмәләп ишке якка төште. Бая гына төтен өреп калган тәрәзә авызына якынлашты. Бу юлы төтен тагын да куерак, карарак булып чыга. Димәк, ут якында гына булырга тиеш. Хәлим икедә уйлап тормыйча, тәрәзә төбенә үрмәләп менде. Аннары ах-ох килеп ишке якка тәгәрәп төште. Борынына эчкелтем ис килеп бәрелде. Күзләре дә шартлап чыгар дәрәҗәгә җитеп сызлый башлады. Ул авыз борынын учлары белән каплангандай итте дә, ишкәрәк карчыклар йоклый торган бүлмәгә кирип китте. Каяндыр кулына килеп эләккән чүпрәкне башына бөркәп, агулы төтеннән ютәлли шактый капшанып йөрде ул. Ләкин бер кемне дә таба алмады. Хәлим кайсы төше беләндер аермачык сизә. Карчыклар әле генә монда булганнар, менә шушы түшәктә ятканнар, тик хәзер кайда соң аның газизләре? Кайда? Шатыр-шатыр килеп янган бу йорттан тизрәк чыгып китәргә кирәк иде. Әнә бер матча кара янып урталай сынып төшкән инде. Түшәм такталары аска таба ыржаеп тора, ишек катына якын барырлыкта түгел. Анда ут өермәсе уйнапмы уйный. Хәлим тагын ах-ух килеп, кергән юлы белән бакча ягына үрмәләп чыгуга, иске йорт аның артыннан ук яртылар җимерелеп төште. Берничә минут аңына килә алмыйча ятты ул. Аңа гына түгел, җаны томаланган иде аның. Нәфисәсенә, әниләренә ни дип әйтер? Таба алмадым дипме? Башта ук кермәдем, курыктым дипме? Үзе янып үлсә шунда әйбәтрәк булыр иде. Бөтен җире янып киеп, корымга буялып беткән Хәлим ишек алдына килеп чыкканда, йорт җимерелеп, аны ялмап алган ут та басынкыланып, юашланып калган иде. Су сибеп, янгынны сүндерергә йөрүчеләр дә юк инде. Әнә өй алды буенда әле кичә генә ярдырып алып кайткан такта өеме янында бер төркем кеше кайнаша. Хәлим актыккы көчен җыеп, алпан-тилпән килеп шул якка китте. Аны шундук күреп алдылар. Ике якка тайпылып юл бирделәр. Өтәләнеп, Сания килеп җитте. Улым, улыкаем, исәнме син? Бер хәл булмаганмы дип котымышты. Әнкәй, табалмадым мин. Балаларны да, әбиләрне дә табалмадым. Әнкәй, минем дә үләсем килә. Тукта балам, үлми генә тор әле. Әбиләр дә, балалар да исән сау бит. Ничек исән? Ничек чыктылар алар? Кайдалар? Минем күрәсем килә. Күрерсең, улым, тик. Нәрсә тик? Нәрсә булган аларга? Кайда Нәфисә? Кайда балалар? Балалар өйдә. Нәфисә әнә ул такта өстендә. Тик ул аңына килә алмый әле. Нәфисәбез ут эченә кирип, бер үзе 4 бөртек җанны алып чыкты бит. Соңгы мәртәбә чыкканда өстенә агач төшеп, аңсыз җансыз булып егылды. Ут авызыннан чак алдык. Хәлим үзен-үзе белештермичә, ишек алдындагы кешеләрне өтә-төртә, Нәфисә яткан такталар өеменә укталды. Йөгереп барып тезләнде дә, кигән чәчләрен як-якка таратып яткан Нәфисәнең йөзенә иелде. Нәфисәкәем минем. Нәрсә булды сиңа? Нигә дип кирдең ул ут эченә? Мин бит кирмәскә куштым. Нәфисә, аш инде күзләреңне, аш бәгърем. Үлмә инде. Син миңа кирәк, мин синсез яши алмыйм, Нәфисә. Кемдер аны артка өстерәде. Ул такта читенә ябышып береккән кебек тора бирде. Үзе бер туктаусыз үзгәләнде. Нәфисә, калдырма мине. Балаларны калдырма. Әнкәй, бармы монда врач? Берәрегез карагыз инде. Дару бирегез, әнкәй. Тәскир апа, син нишләп торасың? Үлә бит кызың. Нәфисәбез үлә бит. Үлми ул балам. Аның йөрәге тибә, тыны сулышы бар. Ходай насыйп итсә терелер, көтәргә кирәк. Врач булды инде монда. Тәскирәнең сүзләрен Сания җипләде. Үлем белән көрәшеп ята безнең Нәфисәбез.
Дұғаларыңны оқып, тіләкләреңне тіләп тор, тынычлан балам. Юк, әнкәй, тыныштырга ярамый. Тыныштырсаң, үлем аны бездән тартып алачак. Аңа шул гына кирәк. Без бөтен кешебезгә кычкырырга, чакырырга тиеш. Ишетсен ул безнең тавышны, ишетсен дә кайтсын. Бу дөньяга кабат кайтсын. Әнкәй, Тәскир апа, эй, сез барыгыз да, кычкырыгыз, чакырыгыз. Нәфисә! Хәлим тагын Нәфисә өстенә капланды. Калтыранган куллары белән аның йөзләрен, кашларын сыйпый, чәчләрен тарый, үзе бер туктаусыз сөйләнә. Нәфисә, уян инде, кайт инде, кайт. Без сине көтәбез, Нәфисә. Нәфисә, Нәфисә. Нәкъ шул вакытта җыелып торган халык белән серле хәлләр башланды. Кешеләр Хәлимгә кушылып, Нәфисәнең исемен кычкырып тора башладылар. Нәфисә, Нәфисә. Хәлим дә, башкалар да үзеннән үзе килеп чыккан бу камлау йыласына шул кадәр бирелеп киттеләр, хәтта уянып күзләрен ачып яткан Нәфисәне баштарак күрмәделәр дә. Нәфисә, Нәфисә. Хәлим бөтен авылны күккә күтәргән ыгы-зыгы арасында зәгыйф булып кына ишетелгән таныш тавышны беренче булып Хәлим ишетте. Ишетте дә, халыкка таба борылып кулларын күтәрде, тавыш бераз тынгач, кабат Нәфисәгә борылды. Аннары бераз сагайып, бераз акылдан язып, хатыны өстенә иелде. Хәлим, ник кычкырасыз? Ник уяттыгыз мине? Минем йокым килә. Нәфисә, уяндыңмы? Бәгърем минем, ачуланма яме. Кычкырып уятырга туры килде шул. Мин сине бик сагындым. Без сине бик сагындык. Хәлим борылып башкаларга эндәште. Шулаймы, кешеләр? Сагындык бит. Сагындык, сагындык. Ишеттеңме, Нәфисә? Йоклама яме. Безнең белән кал. Без сине яратабыз. Без сине, мин сине шундый яратам. Хәлим, мин дә яратам. Тик безнең балабыз булмаячак бит. Булмасасың. Безнең Гөләш белән бигишебез бар бит инде. Без булай да бик бәхетле яшәрбез, Нәфисә. Мин бит сине алдадым, Хәлим. Алдасаңсың. Исән генә бул, бәгърем. Син миңа бик кирәк. Гөләш белән бигешкә, әнкәйләргә, әнә Тәкияби белән Нәкиябигә дә кирәк. Хәлим, сиңа бит бала кирәк. Ә безнең уртак балабыз булмаячак. Мине бит Ходай Тәгалә каргады. Май өчен каргады. Ишетәсеңме, Хәлим? Безнең балабыз булмаячак. Шул вакыт Хәлим артында ике кара шәүлә пәйда булды. Аларның берсе якынрак торганы Хәлим генә ишетерлек итеп әйтеп куйды. Булачак балагыз, булачак. Ул инде үлеп терелде. Әмма Тәкия карчыкның серле сүзләре Хәлимнең томаланыбрак торган зиһененә авырлык белән генә барып иреште. Шулай да балагыз булачак дигән тылсымлы сүзне генә аңларлык хәлдә иде ул. Ә күңелдә яңгырап торган җырны аңлау мәҗбүри дә түгел. Янгынмы ул, төнге балкышмы ул, яшен уйный кыйбла ягында. Шашып сөю бәхет үзе булса, мин бәхетнең өске катында. 16-нчы бүлек. Янгын санияләрне генә түгел, бөтен авыл халкын тетрәндерде. Хәл-әхвәлләр шаярудан узган иде. Авылда янгынның кем эше икәнен беләләр, әмма әйтергә куркалар. Теге сихерчеләр белеп калып, авылга яңа афәт килүеннән шикләнәләр. Бакча як тәрәзәне алып кирип, карчыкларны мингрәүләтеп, бәйләп ташлаган ул бәндәләр кайчанда булса Ходай каршында җавап тотачак анысы. Шуңа күрә хәзергә тәртә сындырырга ярамый дип уйлыйлар. Хәлим дә шулай уйлады. Ул Нәфисә өчен курыкты. Үчләшә башласаң, майга таш ырган бәндәләр Нәфисәгә дә кул күтәрмәс дип кем әйтә ала? Ләкин Хәлим шуны да ачык төшенә иде. Янгыннан соң авыл нык кына үзгәрде. Тәүбәгә килгән кебек булды. Иманына ук кайтып бетмәсә дә акылына кайтты. Кешеләр аларга кирип йөри башладылар. Нәфисәнең хәлен беләбез дип керәләр дә, әле берничә көн элек кенә бөтен авылдан каргалган урман карчыклары белән сәгатьләр буе сөйләшеп, гәпләшеп утыралар. Карчыклар хәзер Сония, Тәскирә белән бергә олы якта яшиләр. Хәлим белән Нәфисә балаларын алып кече бүлмәгә күчте. Тиздән яңа йорт җитешәчәк. Карчыклар шунда күчкәч, үй иркенәеп китәр әле. Ә хәзер бергә яшәргә туры киләчәк. Булай күңеллерәк тә, тик
Карчыкларның сәйер дуга әфсеннәренә генә күнегү кыен. Юк, намаз түгел бу. Бөтен гамәлләре намаз укыгандагы кебек, әмма сүзләре башка. Ара-тирә генә Мәдинәттә кирип чыга. Ул хәзер Ак бабайларда яши. Сөйләшә торгач, Мәдинәттә аның 4 буын туганы булып чыкты. Буыннарын кем санап торган, әмма дә ләкин бик килештеләр үзләре, шөкердәшеп кенә яшәп яталар хәзер. Бер көндә парлап кирип чыктылар. Өйләренең түбәсеннән су үтә икән. Хәлимкәем, син бит төзелештә йөрисең, калдык-пыстык шифр юкмы анда? Томалыйсы 1-2 тишек бар иде, дип, уратып нитеп тормыйча гына сүз башлады Мәдинә әби. Ак бабай дәшмәгән була. Сырарга кыенсынамы? Әллә хәлсезлегеннән, картлыгыннан уяламы? Ярарсың, Мәдинә әби, карармын. Ишек тәрәзәләрегездән җил ыжгырып тора, кергән сайын искә алам. Бер кергәндә барысында караштырып чыгармын, яме? И рәхмәт төшкереләре. Бигрәк тә тәртипле, тәүфиклы булган бала инде үзең. Әнкәң бәхетенә үскәнсең шул син. Ә минем корбаным югалды. Ул янда булса, мин ярдәм сорап, тиләнеп йөрер идеммени? Нигә алай дисең, алай димәле, Мәдинә әби? Исәндер әле синең корбаның. Кайдадыр яшәп ятадыр, кайтагын алмыйдыр. Кайтып булмый торган урыннар бар бит әле, Мәдинә әби. Шулаймы, Ак бабай? Нигә бер сүздә дәшмисең? Карап, тыңлап торам әле менә. Сынап торам. Син Хәлимулан Корбангали хакында күргән, белгән кебек сөйләшәсең. Бер хәбәр ишетмәгәнсеңдер бит? Юк, күрмәдем. Ишетмәдем. Сүзнең бу якка борылып китүен көтмәгән иде Хәлим. Шуңа күрә каушавын чак-чак басып, дәрья өстендә чайкалган саламга ябышты. Сезне туганлашып киткәнсез дип ишеттем. Дөресме шул? Нигә? Бер яшьлектә, бер картлыкта, ә? Кит, ни сөйлисең син, Хәлим акыллым? Картлардан шулай көләләрмени? Кит, булашма безнең белән, булмаганны. Сүз башланган урынында төгәлләнде. Хәлим саубуллашып чыгып китте. Мәдинә карчык белән Ак бабай өйдә сөйләшеп калдылар. Әмма ни хикмәт, Хәлим Корбан хакындагы уеннан һич арына алмады. Эшкә барганда да, эштә дә шул бичара җанны кызганып борчылып йөрде. Ул хәзер кайда икән, ни эшли икән? Иң кыены аңа калды бит. Бандитлар өере белән бер ялгызы яшәп ятам икән мискенкәй. Берәр нәрсә кылмасалар ярыйла үзе белән. Карчыкларның сихыры күпмегә җитәр дисең? Үзен явызлыктан яклый алырмы бу Хода бәндәсе? Тагын бер барып кайтырга иде дә бит. Алып кайтырга. Әнкәсе янына, туганнары янына. Ничек тә чыдар иде, түзәр иде әле бу дөнья галәмәтләренә. Әбит Хәлим урманда чакта ук аерымачык тойды. Корбан үз аңына, үз хәтеренә кайта башлаган иде инде. Сөйләшә башлаган иде. Ә сүз мөгъҗиза ул. Сүзгә ияреп уй чыга, димәк, акыл, хәтер суырылып чыга. Сүз сихырдан өстен, ырымнан алда йөри. Сөйләшкән кешене, сүз белгән кешене юлдан яздыру кыен. Корбан сүз белә инде. Шул сүз буйлап хәтер савытының төбенә төшәргә һәм аннан бөтен үткәнен тартып чыгарга тиеш ул. Хәлим моны сизә, хәтта төгәл белә, чөнки ул Корбанның сүзле, хәтерле чагын күрде, чын Корбанны күрде. 4 яшьлек кенә булса да, акылы һәм күңеле белән 40 яшьлек иде ул. Кайчакта кеше 4 яшьтән 40 яшькә кадәрге гомерен 4 көндә яши. Чөнки бөтен гомере аның хәтерендә яшелгән була инде. Нигә Корбан хакында уйланасың әле, Хәлим? Нигә шул кадәр борчыла? Мәдинә карчыкны күргәнгәме? Шуңа гынамы? Юктыр. Кеше күңеле тирән бит ул. Аңа зиһен баскычлары буенча гына төшеп җитү мөмкин түгел. Кеше күңеле бүтән үлчәмдә, бүтән бәядә. 17-нче бүлек. Хәлимнең күңеле алдамаган икән. Берничә көннән ул чынлап та Корбан белән күзгә-күз очрашты. Аскы урамдагы яңа йортны салып бетергәч, метри дәдәй булгач булсын дип, калдык-пыстык такталардан койма кыйып куймакчы булды. Тик бәпкәлекләр генә табылмады. Шунда алар кеше кара күрмәгәндә урманга кереп, берничә яшь агач алып чыкмакчы булдылар. Уйлап та бетерделәр, эшләп тә куйдылар. Хәлимнең урманга кермәгәненә дә шактый вакыт үткән икән инде. Сагындырган, тормышка күпме борчу, гам, сагыш китергән язмышының катмарлы юлын кискен бырып җибәргән шушы шыксыз, дымлы урманда сагындырыр икән. Нишләп сагындырмасын?
Урман хәзер Хәлимнең җанында, канында, язмышында шул. Уенда, хәтерендә, бәхетсезлегендә генә түгел, бәхетендә дә. Хәлим үзе дә урманның бер өлеше, бер бөртеге, күзәнәге кебек хәзер. Монда аның мәхәббәте туган, баласы туган, хәләл каны тамган. Монда ул ничә мәртәбәләр үлеп, кабат туган. Монда аның ана бүресе бар. Бу урман туфрагында сөттәш, кандаш, җандаш һәм сихердәш туганы ак күз ята. Әткәсенең кабере дә шушында. Кыскасы, Хәлим тормышындагы иң мөһим көннәр, айлар, еллар урманда яшелгән. Үткәне генә түгел, киләчәге, күрәчәге дә шушы кыргый дөнья белән бәйләнгән ахры. Әллә урман рухы белән бергә кыргыйлык, албастылык та йыкты микән аңа? Йыккандыр да шул. Менә бит, йөрәгендә урман җене асраган Марый картына ияреп, агач урлашырга кереп бара. Урман юлыннан керә торгач, артта яктырып, якты өмет, якты хис, хыял булып балкып торган урман авызы да күмелде. Метри дәдәй бер яшь наратка барып тотынган иде, Хәлим каршы килде. Аны көчләп диярлек эшкә алып кирип китте. Урман караңгыланды, Метри дәдәй көйсезләнә башлады. Әмма Хәлимне ниндидер билгесез бер тоем, хис һаман эшкәрәк әйдәде. Менә алар былтыр сәхәпләр агач әзерләп яткан диләнкене дә уздылар. Кайчандыр умарталык торган ачык аланда артта калды. Хәлим тукталырга уйламады да. Метри дәдәй мыгырданып барды да бөтенләй дәшмәс булды. Шул вакыт Хәлимнең колагына бер аваз килеп иреште. Берәр кош тавышымы? Әй шул. Ябалак үнен хәтерләтә бу тавыш. Юк, ябалак түгел. Ябалак бу вакытта кычкырмый. Кайчакта агачлар шулай ухылдый. Шулай картаялар алар. Ыңгырашып, иңрәп сызланалар. Үләләр. Әнә тагын кабатланды ул тавыш. Ах! Җан иясе бит бу. Берәр яралы җәнлекме? Адашып юлдан язган йорт хайванымы? Әллә адәм баласымы? Кеше мазармы? Хәлим аудагы җәнлектәй бөрешеп, җыелып сак адымнар белән тавыш килгән якка таба китте. Илә-бөгелә тамам шиккә төшеп, Метри дәдәй дә аңа иярде. 100 еллык чыршы төбендә йөзтүбән капланып яткан җан иясен бик тиз табып алдылар. Сәләмә киемнәргә төренгән ул сакалбай шунда ук Хәлимгә кемнедер хәтерләтте. Күңелендәге шик-шөбһәләргә җавап табарга теләп, бу тере мәет тирәсен җентекләп карый башлады. Хәлсез хәрәкәтсез яткан гәүдә янында ямалып беткән киндер капчык белән төбе китек чүлмәктән башка берни дә юк иде. Чүлмәк. Таныш чүлмәк бит бу. Утардагы чүлмәк. Тик ул вакытта аңа алтын тәңкәләр тутырылган иде. Кем бу? Утарда алтын барын каян белгән? Хәлсез гәүдә үлем ахы белән ыңгырашып куйды. Хәлим шүгәләп аны аркасына әйләндерде һәм шунда ук утка пешкәндәй читкә тайпылды. Йөрәге шартлар дәрәҗәгә җитеп тибә башлады. Аның алдында албастылар утарының мәңгелек шәүләсе телсез әпә ята иде. Корбан исемле бу җан иясенең тарихын Хәлим яхшы белә. Аның гадәти әпә генә булмавында, теләсә кайсы вакытта урман сихреннән ычкынып, кешеләр арасына кайтырга теләячәген дә белә иде. Әмма бу кадәр үк булыр дип уйламый иде. Әнә бит туган авылына кайтып җитә язган. Димәк, ул хәтеренә кайткан, кешелегенә, асылына кайткан. Иң мөһиме, ул юлны тапкан. Аңа бу юлны гынахсыз җаны һәм нәсел каны яктырткан. Корбан, Корбан, нишләп ятасың монда? Син каян? Корбан, бу мин Хәлим. Танысыңмы мине? Урманда, утарда бергә яшәдек. Хәтерлисеңме? Хәлим мин. Хәлим. Хәлим. Әйе, Хәлим. Таныдың? Таныдың? Онытмагансың әле мине? Хәлим. Яныңда кем ул? Үлемме? Мине алырга килгәнме? Юк, ни сөйлисең син? Бу бит безнең Метри дәдәй, Марый карты. Әйбәт кеше ул. Ә син яшисең әле, озак итеп яшисең. Авылда, туган нигезеңдә, әнкәң яныңда яшисең. Менә Хәлим әйтте диярсең. Хәлим, мин барысында хәтергә төшердем. Авылны да, әнкәйне дә, сине дә,
майыны да, қаршықларны да. Сен бит әле белмисең. Алар авылда хәзер, безнең өйдә яшиләр. Тиздән яңа йортка күчәләр. Мин бит аларга үй салдырдым. Хәлим, рәхмәт сиңа. Нәрсә өчен, Корбан? Син миңа рәхмәт әйтергә тиеш түгел. Син мине күрә алмаска тиеш. Үзем белән авылга алмадым бит сине. Аларга кирәк иде. Бик нык гаепле мин синең алда, Корбан. Хәлим, син әйбәт кеше. Син мине кыйнамадың. Син мине жәлләдең. Ярый, Корбан. Искә төшермик әле үткән тормышларны. Хәзер безгә киләчәк турында уйларга кирәк. Авылга кайту турында, әнкәң белән очрашу турында. Хәлим, мин кайта алмам инде. Үләрмен. Әнкәйне бик күрәсе килгән иде. Күзенә карыйсы, куенында назланасы, иркәләнәсе килгән иде. Хей, буларның барысы да алда әле. Әйдә тор инде. Җый әйберләреңне, авылга кайтыйк. Юынып, кырынып алыйк. Аннары әнкәңне күрербез. Хәлим, мин үләм бугай. Менә бу чүлмәкне мин аны син күмгән җирдән алдым. Сез кумасын өчен, кыйнап кире җибәрмәсен өчен түләмәкче булдым. Менә ничек килеп чыкты. Кайтып җитеп булмады. Корбан, ни сөйлисең син? Нигә безгә алтын? Кеше күңелен алтынга сатып алып була димени? Мин берни дә белмим бит, Хәлим. Мин кешеләрне бөтенләй белмим. Белерсең әле, белерсең. Алар арасында да төрле җаннар бар. Мәкер дә, явызлык та җитәрлек. Буларын белмәгәнең артык. Шәфкать, мәрхәбәт, михрбанлык та җитәрлек әле кешеләрдә. Алары аз, әмма бар әле, бар. Мин сине гел әйбәт кешеләр белән таныштырамын. Яме, Корбан? Хәлим, бу алтынны әнкәйгә бир. Мин бит аны карарга тиеш идем. Ул хакта башыңны катырмада. Бөтенесе тәртиптә булыр. Ул арада Митридәдәй читтәрәк тәгәрәп яткан чүлмәкне кулына алды. Аның эченә кулын тыгып, озак кына эзләгәннән соң, бер бөртек алтын тәңкә тартып чыгарды. Хәлим кискен ишарәләп чүлмәкне дә, акчаны да читкә алып куярга кушты. Ул аңлап алган иде инде. Урман эчендә йөргәндә чүлмәктәге бөтен хәзинә чәчелеп түгелеп беткән. Хәлим, син һаман мондамы? Китмәдеңме әле? Нишләп сине калдырып китим димин? Авылда монда гына, хәзер бераз тыналабыз да китәбез. Кайтып китәбез. Үлсәм, җанымны булса да авылга алып кайт, яме? Корбан, алып кайтам дидем бит инде. Нинди сүз ул? Үзеңне дә, җаныңны да алып кайтам. Әнкәйгә әйтегез, мин аны бик сагындым. Карчыкларга ни дип әйтим? Корбан бу юлы дәшмәде. Ыңгырашып кына куйды. Иң авырткан җиренә кагылды ахыры Хәлим. Шуңа күрә сүзне тиз генә башка якка борып җибәрмәкче булды. Сәхәпләр ничек анда? Утар ничек? Сәхәпләрме? Алар агачтан яңа йорт салдылар. Шул. Акса исәнме? Мин аны бик еш төштә күрәм. Исән. Ул да сине сагына. Миңа үзе шулай дип әйтте. Их, Корбан, белсәң иде язмышыңның кайсы якка борылып кирип китәсенә. Кеше үз язмышын белә алмый шул. Юк, Хәлим, кеше үз язмышын белә ала, ләкин белергә теләми. Шулай дисеңме? Шулайдыр шул. Язмышыбыздан качып йөрергә яратабыз без. Борчылудан, авырлыктан, яшәүдән куркабыз. Курку кешене ялгыштыра, юлдан яздыра. Син хаклы булып чыктың әле. Сиңа хәзер 4 кенә яшь бит, шулаймы? Юк, Хәлим, мин хәзер үз яшемдә. Үткән гомеремне 4 көндә яшәдем мин. Ул 4 көндә 4 мәртәбә үлдем, 4 тапкыр терелдем. Бу юлы инде терелә алмам. Хәлим дәшмәде. Бу минутта Корбан чын-чынлап үлем кулында иде.
Менә аның кояшта янып каралган, сакал-мыек баскан йөзе сызланып җыерылып килде дә, җан ишетерлек итеп дертләп калтыранып алгач, шул җыерылган килеш катып калды. Ләкин шул соңгы мәлендә, соңгы сулышында да иң газиз кешесен, әнкәсен исенә төшерде. Әнкәй! Шушы сүз белән бичараның җаны тән читлегеннән очып чыгып китте. Авыл ягына очты. Хәлим моны төгәл әйтә ала. Авылга әнкәсе янына китеп барды Корбан. Үзенең мәңгелек гомерен яшәргә китте. Ул гомерендә кеше үлми дә, бәхетсез дә булмый. Бәхетле буламы, юкмы, Хәлим әйтә алмый, әмма төгәл белә. Үксез, бәхетсез булмый инде. Якындагы чишмәдән су алып килеп, тәнен сыпыргаладылар да, Хәлимнең арка япмасына төреп, бөтен шартын йоласын сакларга тырышып, шул җан тәслим кылган урынында ук күмеп куйдылар Корбанны. Соңгы юлганы Хәлим үзе узатты. Ассаламу алейкум я ахлал кубури, ягфируллаху лана ва лакум, антум салафуна ва нахну бил исри. Тынычлык һәм сәлам булсын сезгә, бу кабернең әһелләре. Аллаһы безне гафу кылсын һәм сезне гафу кылсын. Без сездән соң барачакбыз.